Началась подписная кампания на 2016 2016 елга язылу кампаниясы башланды. Әлбәттә, газета журналлар кыйммәтләнү сәбәпле ул авыррак бара. Шулай да без тырышабыз, үгетлибез. Элек язылганнар алар алга таба да языла инде. Без вакытлы матбугатны үз вакытында илтеп җиткерергә тырышабыз. 13 ел дәвамында авыр сумка асып Нурлатыларга корреспонденция ташучы Юлия Герасимова вакытлы матбугатка язылу чоры аеруча җаваплы вакыт ди. 1 сентябрьдән үк инде ул хезмәттәшләре төсле Нурлатыларны 2016 елның 1 ярты еллыгына газета журналларга язылырга кыстый башлаган. Тик икътисади катлаулы заманда хат ташучыларның тырышлыгы гына җитеп бетми. Быелның 2 ярты еллыгында Нурлат почтамты язылу буенча планны үтәмәгән. Дуслык дружба туслар газетасына 6800 кеше язылса, Нурлатылар сайлаган республика басмалары 15 000, үзәк басмалар 5 000 экземпляр тәшкил иткән. Тик почтан белгечләре сүзләренә караганда кыенлыклар яңача эшләү юлларын табу мөмкинлекләре ача. Алар да икътисади кыенлыкларга яраклашу җаен тапкан. В предыдущие года все наши подписные... Алдагы елларда укучылар төрле басмаларны күпләп алдыру сәбәпле бу киштеләр шыплап тулган була иде. 2015 елның 1 ярты еллыгына газета журналларга бәяләр арту һәм планны 36%-ка арттырып кую сәбәпле бераз авырга туры килде. Шулай да без бу хәлдән чыгу юлларын табабыз. Сәүдә алып бару безгә истәмә табыш китерә. Барлык шул исәптән авыл җирекләрендәге почта бүлекчәләребездә дә төрле товарлар сатудан кергән табышларыбыз арта тора. Ассортиментны киңәйтәбез. Бу канцелярия, хуҗалык товарлары, ашамлыклар, беренчел кирәк яраклар, моннан тыш авиа һәм тимер юл билетлары сатабыз, иминиятләштерү эшләре белән дә шөгыльләнәбез. Мы расширяем свой ассортимент. Почта бүлекчәсен кичкенә генә бер дәүләт белән чагыштырып булыр иде. Тип багланышлары булган газета журналларга яздыру, хат тарату, пенсияләрне өләшү, торак коммуналь хезмәтләргә түләүдән тыш, биредә бер юлы тагы әллә ничә эшне башкарып була. Яшын тизлегендә акча күчерү, факс җибәрү, документларның күчермәсен ясату, лотерея юнәтү, хәтта кием салым яки ашамлыклар сатып алу дисеңме, почтамтка рәхим ит. Соңгы вакытта интернеттан товарлар яздырып алучылар саны бермә-бер арту сәбәпле посылка алдыручылар күбәйгән, һәм булар барысы да өстәмә табыш. На почту я прихожу часто. Мин почтага еш киләм, газетага язылам, журналлар сатып алам. Бик уңайлы, хатлар, открытка һәм телеграммалар җибәрергә була. Почтага ияләштек инде, оннан башка мөмкин дә түгел. Бүген бөтен дөнья почта көне. Июльнең 2 якшәмбесендә уздырылучы Россия почтасы көнен исәпкә алсак, бу почта хезмәткәрләренең 2нче һөнәри бәйрәме. Тик почта хезмәткәрләре аңа ял итү түгел, хезмәтләрен популярлаштыру мөмкинлеге дип карый. 15 октябрьдән старт алучы бөтен Россия яздыру 10 көнлеге дә шул максаттан үткәрелә. Аның кысаларында республика вакытлы матбугатына ташламалы бәядән язылып калырга була. Монысы да укучыларны җәлеп итүнең бер юлы.